Казан дәүләт аграр университетының Әкәмәт КВН командасы. Каршы алабыз! Чәчәкләре сиңа. Сәлам, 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 дуслар! Тоталмаган чакларында Татарыңны көтә. Кәефләрегез ничек? Хәзер тагын да яхшырак булачак. Чөнки сезнең каршыгызда Казан дәүләт аграр университетының Әкәмәт КВН командасы! Туктале, Фаил. Безнең теге дивана кая ул? Кем ул? Ну, теге тиле дивана. Аңгыра команданың 80% инде, в общем. А, Денис, что ли? Нигә аны алай дип йөртәсең? Үзе монда булмаганда әйтеп куйым әле. Ара бит ул чыга. Шымкенттің қыздары зың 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 зың. Мин әйтәм, симерүең җитте, аякларың таптый башлагач, кызларга таянып йөрисеңме? Бу сезнекеме? Әйе. Татмак янында аунап ята иде. Кызлар, рәхмәт. Бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Э, ниһаять, җыелып беттек. Менә шушы була инде ул. Фестиваль. Ого, Акбарска ашаган. Ә нәрсә соң ул фестиваль? Егетләр, өч ел рәттән аңлатам бит инде. Менә татар лигасы ул бер авыл сыман. Ә фестиваль ул Сабан туй шикелле. Сабан туйга да кунаклар кайта бит инде Уфадан, Мәскәүдән, Сарман, Арча. Ә Гран-при инде ул теге бер ярты сыман. Ну, дуслар, килешәсез бит инде. Кунаклар кайткач ничек инде бер ярты алмыйсың инде. Әкәмәтләр, бер ярты алабызмы? Алабыз! Ак болын чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Дуслар, күз алдыгызга китерегез, малайлар әтисенә бер бүләк алганнар. О, әти бүген син инде мә, шундый яхшы бүләк бирдек. Мотоблок иң яхшы бүләк инде. Менә аппарат! Вот аппарат ичмасам, вот аппарат! Да, конечно, әтигә паралич та сукмаган булса, бигрәк шәп булган булыр иде. Әйе, әткәй, ана аппарат. Во, куя ул аппарат, вот аппарат ичмасам. Чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Авылда булган хәл. Воу-воу-воу-воу! Воу-воу-воу-воу-воу! Воу-воу-воу-воу! Воу-воу! Воу-воу! Туктале, ә без нигә шулай сөйләшәбез? Татар телен бетерделәр бит. А, воу-воу-воу-воу! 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 Ак болын чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Тоталмаган чакларымда Татарыңны көтәмен. Ә инде, дуслар, бик курьез хәл. Сания! Сания дим, Сания син Нәрсә булды инде, нәрсә? Сания! Ужас, малай! Нәрсә, нәрсә? Сал. Мә! Нәрсә булды инде зинһар өчен, әй! Үләм дип торам бит, Нәрсә, сал! мә? Нәрсә? Ужас, малай, ужас, астагфирулла, сал! Нәрсә, мә? Нәрсә зинһар өчен әйт! Бүген эчмичә калдым дип торам бит. Уф, дивана кит әле моннан! Ак болын чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Тоталмаган чакларымда Татарыңны көтәмен. Дуслар, көз көненә кайсы э, бөтен кеше дә төрлечә саклана. Ой, таш! Шәһәрдән авылга кайткан малайлар. Бәрәңгене җыя белмәсәгез, тотынмагыз инде сезнең аңа лучше. Ак болын чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Ә инде, дуслар, без финалда җиңгәч, безгә Хәзинә тур өч көнгә бүләк биргәннәр. Башкортостанга тауларга һәм шул таудагы пещерада булган хәл. Юк, Денис, эчә белмәсәң, эчмә син аны, аягыңда да тора алмыйсың бит. Хаумахах! Өч көнгә килгән ник җәй буе ятабыз бит инде. Камил абый, рәхмәт! Әйдә дим, әйдә, әйдә. Ак болын чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Тоталмаган чакларымда Татарыңны көтәмен. Дуслар, хәтерләсәгез, без финалда кечкенә малай турында миниатюра күрсәткән идек. Һәм күз алдыгызга китерегез, шул кечкенә малай беренче класска бара. Килгән чакта башка авырлык. Мухтасипов, җибәр әле физрукны! Кадерле балалар, бүген инде сез беренче тапкыр мәктәп бусагасын атлап керәсез. Нишлисең, трудовикны куркытма, ана бит йөрәгенә тотынып тора болай да. Бу инде сезнең иң истәлекле вакыйгагыз дип ышанып каласым килә. Һәм инде Нишлисең син, маймылланма димә. Һәм инде бу дәвердә сезгә бары тик уңышлар гына юлдаш булсын иде. Мәктәпне дә бишле билгеләренә генә бетереп, кызыл аттестат алып, бу җирен тәмамлап, нишлисең, алып куй нәрсә ул? Терелер. Матур гына үзегез теләгән җиргә укырга кереп, зур-зур кешеләр булып, мәктәпкә кире кайтып. Нишлисең? Ә хәзер безнең Денисыбыз шигырь сөйли. Әңә җылы үкереп, тупым суга төште дип. Чүәмнә җылама. Татар радиосында реклама. Нәрсә сөйлисең син? Мәктәп тутырык проверка, прокуратура йөри, әйбәт шигырь ятла диде. Үтерәләр инде болар, үтерәләр. Яра, ди. Молодец, безнең Денис, молодец. Сез монда гына басып торыгыз. Хәзер киләм. Күңелсез что-то монда. Әйдә кызларга. Ярый, что ли? Маймылланмагыз дип бит, маймыл. Чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Калмаган чакларымда хатарыңны көтәмен. Аппак болын чәчәкләре. Хөрмәтле дуслар, безгә чаклы 10 команда чыгыш ясады. Барысы да диярлек татар телендә. Һәм инде шуның белән нәрсә әйтәсе килә? Э, татар КВНы исән булганда, татар теле мәңге үлмәячәк. Ого, мин әйтәм, бигрәк матур сөйли башладың. Әллә теге Гран-при дигән яртыны бөкләп тә куйдың. Юк, анда кунаклар үзләре уйлап килгәннәр. Әкәмәт КВН командасы, рәхмәт! Аппак болын чәчәкләре сиңа бүләк итәмен.